Исәнмесез сез ТМТV телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүген бездә чын мәгънәсендә бик затлы, бик тәртипле кунак, төз матур кыяфәтле, искиткеч тавыш иясе. Татар артисты кем дип сорасалар, менә бер дә оялмыйча Филүс Каһиров дип мисал итеп китерергә мөмкин үзен. Иҗатына, җырларына карап, без аны башта бик җитди дип уйлар идек. Әмма аны якыннан белгән кешеләр аны шаян, нечкә күңелле һәм бик шәп юмор хисле икән белә. Әйдәгез сүзне озакка сузмыйк, сезнең яраткан артистыгызны бүген кабат сезгә тәкъдим итик. Бездә кунакта Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Филүс Каһиров булыр. Сәлем Филүс, biz бик шат сине яңа сезонда сәламләү безгә, үзебездә беренче тапкыр. Сәлем Лилия. Рәхмәт чакыруыгызга. Менә ниһаят очраштык. Ниһаят очраштык. Ничек синең хәлләр? Бер съемкадан чыгып икенчесенә йөгерәсең. Әйбәт менә ул хәзер сезон башлангач шулай инде. Хәзер анда-монда чабабыз. Хәзер теге отпусклар үтеп китте. Җәйнең рәхәтен күреп калдык. Аллага шөкер. Хәзер җиң сызганып эшкә тотынабыз. Монда инде менә бик тәртипле, бик акыллы дип мине игълан иттең дә, хәзер үземне ничек тотарга да белмим. Тотарга да белгән юк. Син ничек бар шулай тот үзеңне? Чөнки чыннан да бит инде ул шулай сәхнә артында без бик күп артистларны төрле кыяфәтләрдә күрәбез. Син һәрвакыт бик әзерләнеп, ныклап, дулкынланып, миңа калса хәтта синең кадәр дулкынланган кеше дә күп түгелдер алай сәхнә артында. Ну шулай инде, ул теге яшь чактан калган инде. Бер укыган мәлләрдән һәрвакыт теге чыгып, укытучылар әйтәләр иде бит инде, бөтен әйберне сәхнәдә дәлилләргә кирәк дип. Тамашачыларга булган хисләреңне нәрсә җиткерәсең килә, нинди җырыңның эчтәлеген барсында менә сәхнәдә җиткерергә тиешсең дип. Шуңа күрә сәхнә артында әлбәттә башта җитди булам. Аннан сәхнәгә чыгам да, эшемне эшлим дә, чыгам, аннан соң җитди түгел, аннан шаян. Бөтенләй башка Филүс. Аннан соң мин бүтән җырчыларның теге күреп тора бит, кайберсе шулай ук борчыла, дулкынлана, аннан килеп теге әзгенә теге уйларыннан бүләм, мен әйтәм, ул кадәр каты дулкынланма бит, кирәкми. Барыбер миннән соң дип нече дигән булам. Мин беләм, ләкин ниндидер менә теге кискен урысча әйтсәң, напряженная обстановканы әзрәк разрядить итеп йөрисең. Ансы кирәк инде, ул барыбер теге сәхнә арты ул бит шулай ук теге артистлар очрашкан икән. Сәхнәдә генә бәйрәм булырга тиеш түгел, сәхнә артында да бәйрәм булырга тиеш. Менә теге барыбызның да кәефләр күтәренке булса, кешеләр әгәр дә өйләренә безнең бит эш бит инде ул. Шушы эштән әгәр дә позитив ниләр, эмоциялар алып кайтсалар өйләренә, ул бит инде шулай ук таралып китә гаиләсендә дә, димәк, балалары да елмаеп җибәрә, тормыш иптәше дә. Теге бер шушы күтәренке кәефне бер зараз итеп таратам мин. Бик яхшы. Син менә укытучылар дип инде әйтеп киттең. Сине нәкъ менә
укытучылар менен мен оптырадым. Гадәттә бит инде ир баланы бигрәк тә әниләр музыка мәктәбенә төртеп китерә, монда төртә, анда әти әни хәзер бигрәк тә баланы кулыннан җитәкләп йөртә. Ә син менә шундан да ничек дип әйтим, самородок булган соң әниң хәтта синең җырлаганны белмәгән дәйме. Шулай итеп укытучылар күреп алып, укытучылар күтәреп канатландырган Филүс син. Шулай инде, аны ул әни әти беләйди инде минем җырлаганны. Чөнки әни эштә чакта әткәй гармонын алайды да, уйнап җибәрә иде, мин аны кырынап килеп утырайым да, мин дә җырлап җибәрә идем. Анасын бастырып туктале, әйдә менә бу төшен менә булайрак җырлап җибәр дип миңа әткәй менә шулай. Анасын күрәсең шул балалар бакчасында күреп калганнан соң, әнкәй шунда гына белде. Анда миңа 6 яшь була инде, 6 яшь һәм әниләргә 8 март бәйрәменә багышланган концерт булды. Мен инде күрәсең безнең тәрбиячеләр күреп ишетеп калганнардыр җырлаганны, айрым чыгарып җырлаттылар. Анда инде мен идәнгә генә карап җырладым, кешегә карарга ояла идем. Менә шунда әнкәйнең шак катып карап утырганы исемдә, бер генә күтәреп алдым мин күзне. Әле кешеләр һаман утыра микән дип. Шундан соң кайтып барышлый инде, әнкәй дә кара, улым, син җырлыйсың дип, менә шуннан китте. Анан инде авылда бер мәҗлестә минем җырлаудан башка үтмәйди инде. Аны бәләкәй чактан беренче әле мәктәпкә барып, теге клубта эшләгән сәнгать җитәкчеләре сорыйлар иде, җибәрегез инде, укытучылар җибәрми, аңа укырга кирәк дип. Һәр кеше бит инде үз эшен эшли. Алар җаваплык тота шуның аркасында. Шуңа ничек тә булса мине алып чыгып китәләр иде, төрле авылларга да йөридек, менә шулай. Аннан соң мин ул вакытта 9-нчы сыйныфта укыйдым. Менә шул 9-нчы сыйныфтан инде мин киттем училищега. Әлбәттә, башта каршы булдылар, әнкәй әткәй дә инде нинди ул теге без үскәндә ул бит 90-нчы елларга туры килде безнең балачак. Анда инде нишләптер теге артистлар ул теге ничек дип әйтим инде, артист инде ул гел өйдә түгел, ул гел тәгәрмәч өстендә, ул гаиләсе янында түгел. Шуңа күрә аның тормышы ничек теге бер төрле тәртип белән генә бармый дип мине башта шулай, мен әйтәм, юк, мен әйтәм, минем җырлыйсым килә, мин сәхнәгә, минем укыйсым килә, мин үземне шунда табачакмын дип башта әнкәйне ризалаштырдым, күндердем инде. Аннан соң әнкәй белән училищега барып кайткач, ачык ишекләр көненә, шунда инде укытучы әнигә килеп, матур гына аңлатып бөтен хәлне шулай итеп әнкәй ризалашты. Аннан әнкәй белән кайтып өйгә әткәйне ризалаштырдык. Озак кына ризалашмады. Юрист буласың диде. Мен әйтәм, мин инде юрист инде. Менә нинди юрист булсын? Соң син бит гуманный кеше ди. Мен әйтәм, юристлар гуманный кеше булмый бит инде. Артист гуманный кеше була алмыймы? Шулай итеп, ничек тә булса, 9-нчы сыйныфтан чыгып киттем мин һәм Октябрьский музыка училищесына барып кердем. Анда 4 ел укыдым. Аннан Казанга килдем. Менә кыскасы гына шулай. Кыскасы гына шулай. Барыбер ниндидер ышаныч булган име күңелдә? Менә бу юл мине дөрес юлдым дип. Теге күңел тартып тора. Ул миңа ничектер таныш, бу юл, бу бәләкәй чактан шул ук тыңлап үсәсең, шул ук артистларны, ул теге әле видеокассеталар дигән нәрсә чыкты. Анда видеомагнитофоннар башта юк иде. Күршеләргә кереп карый идек концертларны. Бигрәк тә инде менә теге чыкса инде Салават абыйның концерты инде тизрәк, теге ноябрьдә әнкәй алып кайта иде, ә видеомагнитофон юк, видеокассетасын алып кайта иде. Күршеләргә кереп карый идек. Аннан соң инде видеомагнитофон алдылар, яхшы телевизор алдылар. Аннан соң шунда өйдә карый башладык. Менә ул теге шушының белән яшәгәч, үзем дә гел сәхнәдә булгач, авылда, ул менә ничектер миңа таныш юл. Сеңгән күңелгә? Күңелгә сеңгән һәм мин аны ничектер беләм кебек иде миндә. Менә шуңа күңел тартып торгандыр да. Менә син училищега кердең, укый башладың, сине беренче сыйныф калдылар, беренче курс калдылар, һәм икенче курста кызга гашык буласың. Әйдә әзгенә шәхси тормышта. Юк, әле ул беренче курста укыганда без бит инде бер карасаң 1 елны килдек Эльмира белән. Ләкин аны икенче курс калдылар, мин беренче курс. Мин беренче курс авыл малае, авыл шәһәр кызы. Ул ничектер теге белмим инде. Шәһәр кызлары безгә карамас кебек инде ул теге. Ул кадәр теге бездә батырчылык та җитмәгәндер инде. Барыбер шәһәрдә русча күбрәк сөйләшәләр бит инде. Без теге күбрәк түгел инде. Мин 15 яшькә кадәр русча сөйләшкәнем юк, гел татарча. Татарча сөйләшеп, монда инде кыйынсынасың да, сөйләшергә дә җайсызрак булгандыр. Шуңа күрә
Без инде күбрәк карыйдык авылдан килгән кызларга, алар белән күбрәк аралаша идек. Аннан соң инде икенче курста, белмим, бәлки шул батырчылык артып киткән. Кыюлык артты. Бәлки шунда күнеккәнбездер инде шәһәргә, инде теге үзеңне ничектер уяңда туйган кебек булгандыр инде. Шуннан соң ничектер менә аралашып киттек. Хәтта исемдә безнең очрашып йөри башлаган көн ул 18 декабрь. Менә ансы да истә хәтта. Без шуннан чутлыйбыз инде үзебезнең менә очрашып йөри башлаганнан күпме вакыт үткән дип. Аннан соң ул беренчерәк Казанга китте, ул беренчерәк тәмамлап училищены. Аннан соң мин 1 елдан соң шулай Казанга килдем. Очрашуны дәвам иттек. Шулай итеп 9 ел вакыт үтеп китте. Нишләп иртәрәк өйләнмәдең соң дип тә сорау бирәләр инде миннән. Менә минем дә бирәсем килә, 9 ел буе очрашканнар да. Аны хәтта бер вакыт миннән президентыбыз да сораган иде. Шулаймы? Син нишләп өйләнмисең әле соң дигәч, мин әйтәм, менә әткәй әйткән иде. Сарайың бездә абзар диләр инде, сарайың булмыйча малап кайтма дип. Ул аңардан бик яхшы гына көлде. Менә 28 декабрь көнне квартира алдым дисәң дә була ипотекага. Һәм бу инде 12 елны, 28 декабрь 12 ел. 5 январь 2013 ел, бер атнадан безнең туй булды. Син бүтән нәрсәгә бик җаваплы килгәнсең, әйме? Ничек, белмим үзем. Мин әле укыган идем. Ләкин шуңа карамастан безнең никахыбыз 1 сентябрьдә булды инде. Мин укыган идем бер интервьюда, сиңа Эльмира ультиматум куеп хат яза, булды. Ансы да булды. Мин синең белән башка очраша алмыйм. Мин яшәргә күченеп китәм Төркиягә. Шуның белән безнең мөнәсәбәтләр бетте. Эльмира бит инде көткән, синең тәкъдим ясаганны. Ул инде 9 ел көтте инде ул. 9 ел көтте. Аннан соң безнең битендә барыбер отпусклар булып ала иде. Ул бит 9 ел буе теге иңдә куеп җитәкләшеп кенә теге йөрмәдек инде. Арасында теге ачылышкан, үпкәләшкән чаклар да булды. Монсы бик озакка сузылган иде. Монсы бер хәтта бер ярты ел булды. Һәм шуңардан соң ул миңа хат язды. Һәм менә шушы хатны укыдым да мин, әле бер атна йөрдем. Бәрлә сугылат анда монда дуслар белән сөйләшеп, менә күңелдән индидер нәрсәләр кабынды. Менә хәзер югалтам мин аны дип. Ул ничектер гел минем янда кебек иде. Гел булыр кебек иде. Монда менә, монда хатын-кызның хәйләкәрлеге дә булгандыр инде, анысы да булгандыр. Аннан соң инде очраштык та, шуннан соң әйтәм, мин сиңа өйләнәм. 1 сентябрьдә безнең никахыбыз була дип сөйләштек тә, һәм шулай булды да. Китми калды. Китмәде инде, кая китсен инде. Бәлки ул китәргә уйламагандыр. Бәлки бу миңа булган тузак булгандыр. Юк, аның уйлары бар иде инде, ул төрекчәне өйрәнә башлаган иде. Өйрәнә башлаган иде. Шул төрекчәне өйрәнә башлаган дус кызларына белдем дә, мин әйтәм, юк, моның ниләре, максатлары бик зурдан, ныктан, шуңа күрә әйтәм, тукта. Тукта, филизм дишәсең. Шуңа күрә. Син бит әле продюсерлык үзәгендә контрактта да булган иң, бәлки аларның иләмитер дигән фикере. Андый чакларда, андый да булды инде. Анда бәлки мине бүтән төрле итеп күргәннәрдер, бәлки теге гаилә миңа кымаучалар дип тә уйлаганнардыр. Ләкин мин алай уйламадым. Мин дөресен әйткәндә эгоист булмадым бер кайчанда. Миңа киресенчә менә кешеләр сыман нормаль тормышта яшәсем килде минем. Минем гаиләм булсын, балаларым булсын, теге карьерист түгел мин. Миңа шул ничектер нормаль тормыш белән яшәп каласы килә. Чөнки теге барыбер мисалларда күрәбез бит инде. Мәсәлән, теге зур артистлар, дөнья күләм танылган артистлар, гомер буе шул, мәсәлән, сәнгать дип, иҗат дип, бүтән көчләрен, ниләрен куеп, бүтән тормышын, гомерен шуңа бирәләр һәм азактан үзләре ялгыз булып калалар. Менә шунсы мин ялгызлыктан куркам, бер үзем калырга алай теге, ничек дип әйтәм, вакытлыча бер үзем калырга курыкмыйм, киресенчә кирәк дип саныйм кайбер чакта любой кешегә менә утырып, әз генә уйланырга, әз генә теге үзең белән калып сөйләшергә. Ләкин гомумән ялгызым калу, ул миңа калса бик
Синең өчен түгел. Минем өчен түгел ул. Ул фаҗига кеше өчен. Яратам шул жаным сине. Яратам дип әйтүләр бәхетинне. Син янымда, син жанымда, син йөрәктә. Яратам шул гомерлеккә. Әлеге мизгилләрдә тапшыруыбызның матур зауклы партнерына рәхмәтебезне белдерик. Тапшыруыбызның спонсоры Бикен Онхая. Әлеге бренд Татарстанда ООО стандарт төркеменә кергән рәсми дистрибьютор. Чәчләр өчен профессиональ косметика тәкъдим итә. Элемтәләр өчен телефон 8843-253-0479, 8903-305-0479. Әлеге бренд чәчләрне карау өчен профессиональ косметиканы 2009 елдан бирле тәкъдим итә. Зур ассортимент, 100-дән артык чәч буяулары, шулай ук шампуньнар, кондиционерлар, бальзамнар һәм башка файдалы продуктлар. Бикен Онхая. Бергәләп матур булыйк. Сәхнәдә син шундый бик җитди, гел сәнгать, гел иҗат турында гына уйлый торган кеше булсаң да, синең күңелең бик нечкә икән, беләмме, юмор хисең бик бай икән, дуслар арасыннан да аралашып, менә шундый ике фильмны бер юлы яшәтү ничек ул? Менә мин үзем дә аптырыйм түгел инде. Мин былай дип әйтәм. Әйтәм, менә кулымны менә шулай итеп куям, менә тамашачыларга күрсәтәм. Әйбет. Минем битнең бер ягы бер төрле, бер ягы икенче төрле. Ул былай гына караганда теге тигез кебек. Аның күзе дә икенче. Шуңа күрә белмим инде, ничек дип әйтәм. Менә шулай яшим инде. Менә кеше шулай яши инде, моң суланып та аласың. Кәефтә күтәренке чагы менә шу икең белән ике дөньяда яшисең инде. Миңа калса аның икесе дә кирәк. Гел теге меланхолик булып, теге гел моңсуланып кына да, гел теге җитди генә дә булып яшәсәң, син кызык булмый башлыйсың. Шуңа күрә теге монсыннан әле монсына күчерә кирәк, әле тегесенә күчерә кирәк. Мин бит шуңа күрә концерт программасына килсәң дә безнең әле теге менә гел шундый теге җитди җырларда булып алаймы? Әле теге шаян җырлары да булып ала. Әле теге чит телдә дә, әле татарчада, әле төрле телләрдә, төрле стильдә, төрле жанрда. Менә бер төрлегенә әйбер миңа ярамый. Ну, артист бәлки шулай булырга да тиеш. Бәлки, миңа шуңа күрә теге бер урында гына да утыру миңа ошамый. Мәсәлән, менә кемдер минде бердән итеп әйтмим инде, ачуланып түгел, үпкәләтеп тә түгел. Кемдер менә көндә офиска килеп эшкә утыра, шунда эшли һәм кич белән кайта. Ул бит инде менә бик эмоциональ яктан авырдыр инде ул. Мин теге миңа сәяхәт кирәк, миңа каядыр барырга кирәк, кая нәрсә эшләп нитәргә кирәк. Менә шулай. Гел бер төрледән җаным түзми. Соңгы вакытта синең без мәсәлән гадәттә сине шундый күбрәк классика башкаручы, ниндидер музыкаль кыйммәте булган материалларны киләчәк буынга тапшыручы буларак күрсәк, аннан соң без сине бер мәлне күрдек операда да. Хәзер без сине эстрадада бик актив иҗат итүче буларак күрәбез. Бу чыннан да шулаймы, әллә башка? Әйтәм, менә һәрбер юнәлештә эшлисе килә. Шуңа күрә безнең концерттар шуның белән тулган. Ансы да бар, монсы да бар, операсы да бар, аның теге классик әсәрләре дә бар, итальянчада җырлыйбыз, шул ук теге эстрада, халык җырлары да, бөтенесе бар. Бу инде менә минем күңел халәтем шундыйдыр. Бәлки шуның өчен безнең программабыз шундыйдыр. Шуңа Эльмира да, Хәләл Җәфетем дә шулай ди, менә миңа шулай ошый. Мин хәзер концертка барып, гел бер генә юнәлештә булган, бер генә стильдә булган концертны хәзер карарга миңа кызык та түгел инде. Миңа гел ниндидер үзгәреш кирәк. Минем белән яшәп шулай өйрәнгәндер инде. Бәлки. Әйдә, концерт программасы дидең, ноябрь аенда сезнең Алла бирсә Казанда узачак концертларыгыз. Алла бирсә, Яңа концерт сезоны нәрсә көтәргә, кайда йөриячәксез? Инде рекламада да кайдар социаль челтәрләрдә чыгардым инде. Шуннан да узган ел концерт программасы бик кызыклы булды. Хәзер менә ел сайын безгә гел үсеш турында уйларга кирәк. Ел сайын тамашачыларны нәрсәдә беләндер тагын да кызыксындырырга кирәк, тагын да теге
Тотып торырга кирәк, тотып торырга кызыксынуны. кирәк. Үсешне дә сизсен, быел тагы да яхшырак дип. Кайбер безнең тугры тамашачылар килеп эндәшәләр дә инде. Белмим, киләсе елга нәрсә уйларсыз инде. Менә быел бик шәп булды дип. Мен әйтәм, үзебез дә Сезнең өчен борчылып кайтып китәләр. музыкантлар белән дә сөйләшәбез дә, алар әйтә, белмим, киләсе елга нәрсә уйларбыз инде, нәрсә, мен әйтәм, ел сайын шушы сорау, шушы икеләнү. Мен әйтәм, ел сайын җыелабыз да, утырабыз да, яңа концерт программасын тагы да яхшырак эшлибез. Мен әйтәм, бер дә борчылмагыз, эшлибез, аның бер нәрсәсе юк, Алла бирсә. Анда инде әйтәм бит, мин генә түгел, анда Илмира гына түгел, анда бөтен төркемебез белән утырып, менә әле бүген дә Алла бирсә, очрашабыз, сөйләшәбез. Кемдә нинди идеялар бар, һәрберсе үз сүзен әйтә. Менә шулардан чөпләп, теге калдырып, монысын калдырырга, монысы кирәкми, менә шулай итеп, теге уртаклыкны җыябыз да, шуннан эшкә тынабыз инде. Шкәтнас. Мирас ансамбле белән эшләп китү тарихын әзгене. Мирас ансамбле, әле Мирас ансамбле дигән сүз дә юк иде ул вакытта. Мин 2нче курста укыйдым консерваториядә. Безне анда бит инде консерваториядә Татарика дигән оркестр бар. Шушы Татарика оркестрына уен коралларын инде. Шушыннан Рөстәм Рахматуллин, менә минем иң якын дустым, баянчы. Аңа проректорыбыз Ренат Арифулович әйтте инде. Үзбәкстанга чакыралар, бер 6 музыкант кирәк һәм бер җырчы кирәк. Менә син үз карамаңа карап, алып кайсы музыкантларның һәм бер җырчы алды. Рөстәм инде менә Филүсне алырга була, ул ансын да җырлый, монсын да җырлый дип. Әле мин теге ул вакытта консерваториядә гына күренеп кенә киләм дигәндәй. Менә шулай итеп без 6 музыкант, бер җырчы киттек Үзбәкстанга берничә концерт белән. Безне бик яхшы итеп каршы алдылар анда Ташкент шәһәрендә. Ул безнең сәяхәтебез, ул әле дә без аны яратып, сагынып искә алабыз. Менә шунда Мирас инструменталь ансамбле барлыкка килде дә инде. Менә шуннан 6 музыкант иде, аннан соң 5кә төштеләр алар, бер баянчы китеп торды. Һәм мин җырчы буларак, шуннан әкрен-әкрен генә без концертлар монда Татарстанда оештыра башладык. Аннан соң инде Россия төрле төбәкләренә. Ләкин мин бер концертта Мирас инструменталь ансамбленән башка бирмәдем. Без гел бергә булдык. Ничә ел дәвамында инде? Менә хәзер безнең 17нче сезон башланган инде алар белән. Шулай булган була күрәсең инде 2007дә башладык булган без. Менә шулай итеп башланып китте һәм бүгенге көнгә хәтле аның инде кайбер музыкантлары алышынмады, бары тик Рөстәм Рахматуллин һәм флейтада уйнаган Гөлнара Ярмиева. Ул инде Рөстәмнең тормыш иптәше. Соңрак аннан Максим Куприянов килде, ул безнең белән 16 ел эшли инде. Менә шулай теге кайбер музыкантларыбыз китте бүтән шәһәргә, яшәүләре белән бергә күченеп киттеләр. Шуңа инде хәзер музыкантлар җыела, без инде менә шундый ни белән ничек дип әйтим инде, ничек әйтергә соң аны? Ният, тәкъдим. Ният условия инде, шарт, шундый шарт белән профессиональ музыкант булырга тиеш. Ул компанияда үзен иркен тота торган һәм шаян булырга тиеш. Тиеш дип инде теге үзебез кебекләрне җыярга тырышабыз. Үзегез кебекләрне. Һәм бүген инде командада ничә артист бар? Хәзер 8 музыкант. Безнең әле тагын өстәмә җырчыбыз бар, солистыбыз Илгиз Мөхәддинов һәм мин. Монсы инде без сәхнәдәге 10 кеше. Менә шушы 10 кеше эшлибез сәхнәдә. Концерт директоры Эльмира, минем хатын, һәм инде әлбәттә анда техник группалар, анда бар персонал. Шуңа күрә бер 15-16 кеше йөрибез инде без. Шулай.
Эльмира белән бергә инде сез бик узак кыймы шактый юл үткәнсез дип әйтим. Ә менә булмадымы шундый моментлар хатын урынына, директор урынына дип кирәк дигән уйлар? Ул автомат рәвешендә күчә. Менә мәсәлән безнең репетициялар барамы, ул вакытта минем хәләл җәфәтем түгел. Ул шунда ук җитәкче дә, ул шунда администратор да. Без бит инде барыбер үзебез карыйбыз, теге кайчагында режиссер да чакырабыз, кайчагында күбрәк дөресен әйткәндә үзебез программаны да төзибез. Монда инде менә теге гаилә дигән нәрсә монда генә читкә китеп тора. Монда эш урыны. Кайткач инде аннан гаилә башлана. Өйгә кайтмыймы эштәге? Кайта инде. Без бит инде барыбер өйдә дә утырабыз, уйлыйбыз, эш итәбез, монсын ничек эшләргә. Безнең тукталган да юк инде. Менә хәзер бигрәк тә сезон башында ул безнең төшләргә керә, ул концерт программалары да, теге ул төшләр бигрәк үтәрә инде. Кайчагында чыгасың сәхнәгә төштә. Халык юк. Килмәгән. Халык килмәгән. Я утыралар, син чыктың җырларга, сүзләрен белмисең, һәм ул синең җырың түгел, гомумән. Нишләп мин моны җырларга тиеш, нишләп булай уйладым соң? Я соңга калам. Минем гомумән соңга калганым юк, теге бер концертта да. Монда нишләптер соңга калам, нишләптер мине һаман чакыралар, мин һаман чыга алмыйм. Я киенмәгән, я сәхнәгә чыгам, күлмәк киелгән шалбар юк, нишләптер. Шәрәбутлар белән басып торам. Тиргә батып, дип уянып китәм. Анасың Эльмира төшкенә дип. Эльмира инде аңлый, сорый инде башта, нәрсә булды, кем кулымы соң артыңнан дип. Анасың өйрәтеп калдырганнар, ничектер, әгәр дә менә начаррак, теге сатарсаң, моны инде авыррак төш күрсәңме, ванна бүлмәсенә кереп, нейне ачырга кирәк, кранны ачып, суны агызып, шунда сөйләргә кирәк икән дип. Агып китергә. Сөйлим. Кеше агым суга сөйли торган хәзер. Менә бу шулай ук агым су бит инде. Аны хәзер теге квартирадан тиз генә йөгереп төшеп, Кабан күленә барып булмый. Тиле дип уйларлар. Тиле шунда. Ешкырып сөйлисеңме? Юк, инде менә теге бик авыр, теге менә кайнаган психология ягыннан бик авыр булган төшләрне чыгып сөйлим, теге ул кирәктер, көне буе җибәрми кайчагында. Менә Эльмира бит шулай ук инде иҗатка дип, сәхнәгә дип кергән, башта училищега, аннан соң тагын мәдәният сәнгать университетына. Һәм ул кайсы мизгелдә булды? Филүс, менә мин синең иҗатың белән шөгыльләнәчәкмен дигән сүз. Әллә син сорадыңмы, Эльмира шулай яхшырак булмас микән безгә дип? Юк, андый сөйләшү дә булмады. Ул миңа калса үзе аңлаган, үзе теге үзе бер төрле нәтиҗә ясагандыр инде. Безнең анда сөйләшү булмады да, хәтта дусларыбыз да әйтте, нишләп Эльмира син берәр дуэт та җырламыйсың Филүс белән чыгып, былай кызык өчен халыкка дип. Юк, ул аның тартылуы да юк алай. Ул миңа калса бик акыллы, теге җилбәзәк түгел, ул бик тыйнак, ул үз урынын белә ул. Шуңа күрә белмим, теге киләчәктә бәлки мин үзем аны әйдә халык өчен бер чыгып җырлыйк дип бәлки бер кайчан сындырып булыр. Синең алай әйткәнең юк әле? Юк. Әле белмим. Бәлки ул көтәдер. Теге 9 ел тәкъдимне көткән кебек. Бәлки сорап карамына кайткач. Кайткач сорап карай. Шуннан беленер. Әйдә гаилә темасына кергәч, синең бик иҗади егетләрең үсеп килә. Генә алар турында да бигәнен беләмерсең. Зур малайга 9 яшь, Айдар исемле. Ул инде менә хәзер аның төп кызыксынган моментлары ул шул бию, шафл дигән биюгә йөри. Бик теге теләп йөри. Профессиональ рәвештә шөгыльләнә бугай инде, әйме? Профессиональ рәвештә аларның теге атнасына 2 тапкыр әле өстәмә дәресләрдә ала ул. Һәм көн сайын теге иешләре бар аларның, төшереп җибәрергә кирәк, теге үскәнен, теге үзгәрешләрен көн сайын күрсәтеп торырга кирәк. Ул аны бөтен үзенең намусы белән эшли, ул аны рәхәтләнеп.
the words of. Бәләкәйсе аңа ияреп эшли, ләкин ул кадәр аның тартымы юк, күрәсең инде. Ләкин ул үз иҗади бүтән яктан. Ул менә хәтта кайчагында бала чагымны искә төшерәм аңа карап. Чөнки ул менә үз-үзенә уйнап йөри ала ул. Әйбәт, үзенә сәр сөйләп шунда, ниндидер теге персонажлар уйлап табып, алар арасында ниндидер диалог тудырып, монсы өчен сорау бирә, монсы өчен җавап бирә, төшерә, бәләкәй чагыннан ук менә альбомны җиткереп булмый. Ул кеше рәсемнәрендә төрле машиналармы, табигатны менә гел төшерә һәр вакыт. Әле бер вакыт шундый берне киткән, гадәте киткән иде. Төшерә дә скотч алып, стеналарга ябыштырып чыкты бөтен җиргә үзенең рәсемнәрен. Иҗади ние бар инде моментлары. Менә шуңа Бәлки киношниктыр. Бәлки. Аңардан булыр ул. Аңардан булмас эш тумас дигәндәй. Ансына 6 яшь, әле инде Рөстәм исемле. Мәктәпкә әле бармый, 1 елдан соң бара. 1 елдан соң. 7 тулгач. Шуңа әле дә әзер инде ул. Мәктәпкә барырдай малай. Шуңа күрә бик яратам, менә бигрәк тә эштән кайтып керәсеңме, хәтта кибеткә генә чыгып керәм бер 15 минутка. Алар мәсәлән, нидә залда утыралар, телевизор карыйлармы, шунда нәрсә эшлиләрме? Ишектән килеп керәм, икесе дә йөгереп киләләр, әти дип әйме кочаклап алалар. Мәйтәм, әле 15 минут кына бит әле чыгып киткәнгә. Ул менә үзе бер рәхәт мизгел булып калачак. Кайчан әле күптән түгел генә бер шундый фикер ишеттем. Балалар ул безнең собственность мөлкәт түгел ул. Алар үскәч, алар шәп китәчәкләр үзләренең тормышларын, әлегә менә рәхәтләрен, бәхетле мизгелләрне кадерләп калырга кирәк. Кадерләп кал. Көчле булыгыз ди, көчле булагыз ди, бирешмәгез каршы искән җиргә. Сузап туган кулын, куеп туган иңен, яшәгез гел бергә. Син менә күп тапкыр әйтәсең, мин карьерист түгел. Карьерист булмасаң, шундый мәсәлән Башкортстаннан кадәр Татарстанга килеп, шундый яшь килеш, Татарстанның халык артисты булырмын дигән уйлар гомумән юк идеме? Юк, алай ук халык артисты булыр дип беләм мин. Сиңа бик матур, бик шундый көчеңдә эшләп торган кирәкле вакытта бирделәр әлеге исемне. Бик шатландык без аны ишеткәч. Рәхмәт бик зур. Аны инде күпләр шулай дип әйтәләр. Мин үзем дә элек әйтә торгайным әле, бу исемнәр дә юк иде, атказанган исеме дә юк иде. Мин әйтәм, гомумән бар бит шундый артистлар, олы яшькә җитеп, әле бер исемнәре дә юк. Булса да инде ул атказанган исеме. Мин халык артистын алганда бераз кыйынсындым, әйтәм, әле бит шундый өлкән артистларыбыз бар, аларда андый исем юк дип. Аларга бит вакытында кирәк булгандыр бирергә дип. Менә ул чыннан да артист кешегә, ул гомумән сәнгать кешесенә аңа вакытында бирергә кирәк. Ул бер төрле стимул гына булып тора. Ул теге әйтәләр, исем биргәч, аннан соң туктала, ул иҗат итми башлый дип. Миңа калса юк, ул стимул гына бирә, ул тагын көч бирә, чөнки аңа ышаналар. Димәк, менә ул бит һәрбер кешегә ышану кирәк. Һәрбер кешегә таянырдай ниндидер менә кешеләр, дусларыңмы, тирә-як мөхит әгәр дә сиңа ышанышын белдерә икән, ул бит сиңа көч кенә бирә, дәрт бирә. Мин шулай дип уйлыйм. Бигрәк тә илһамланып эшләр өчен. Шулай инде. Аннан соң сине менә операда күргәч, шулай ук ниндидер бер уй булган иде, Филис операга китеп барыр дип, чөнки хәер безнең татар эстрадасында киресенчә операдан эстрадага килгән кешеләр күп бит инде, мәшәллә Хайдар абый Бигичевлар ике өлкәдә дә уңышлы гына җитеп, Зөфәр абый Хәйретдинов шулай ук синең урында булган иде һәм операдан эстрадага китү хакында сөйләгән иде. Синең анда уйларың килмиме сиңа?
Юк, ул ике юнәлешне мин Аны бик авырдыр тартып ул барырга. авыр инде, иң авыры шул инде ул. Консерваторияда укыганда да әле мин хәтта 5нче курска тиклем мин опера җырчысы булырмын дип уйламадым да. Шулай булды. Хәтта менә минем укытучым Зилә Даяны Соңгатуллина әйтә иде, әйдә операга, әйдә синең бит тавышың, мөмкинчелекләрең бар дип. Мин бәләк чактан ничектер эстраданы карап үскәч, ул бит шул ук Илһам ага Шакировларда бит, аны теге Хайдар Бигишевларда алар бит шулай ук эстрада. Әйтәм, эстрада инде ул теге халыкка якынрак та дип инде ул. Бәләк чактан шушыны тыңлап үскәчтен күбрәк эстрада җырлап килдем. Аннан соң 5нче курста бер төрле менә үзгәреш булды. Мин Евгений Онегин операсында Ленский, Владимир Ленский ролен башкардым да. Менә анда үзгәреш ниндидер булды. Шуннан да мин ничектер җырлый алырмын кебек һәм үземдә ниндидер бер көч тойдым. Мен әйтәм, бәлки опера җырчысы булып китергәдер дип тә. Һәм менә шуннан алып, шушы ике юнәлешне параллель рәвештә алып бардым инде мин. Кайсысын сайларга дип ничә еллар шулай үтте дә, шуннан соң үзем әйтәм, ничә сайларгасың? Анда да, монда да җырлап була бит инде дип. Улук шулук Зилә Даяны Соңгатуллина, Венера Ахатовна Ганиева, Хайдар абый Бигишевлар, алар менә шулук Айдар Файзрахманов, шулук Зөфәр Халидинов, алар ике юнәлештә алып бара алганнар. Әлбәттә, Берсе беренчерәк планга чыккан. Беренче, кемдер планга чыгаргандыр инде. Минем чиратта инде ул барыбер эстрада булып кала инде. Чөнки мин операда җырлаштырып кына алам. Мин анда төп урнашмаганда эшкә. Мин чакыру буенча киләм, җырлыйм. Ләкин мин анда шулай ук менә икенче дөньяга эләгәм. Эстрада ул бер дөнья. Опера театры ул икенче дөнья. Шулай ук сиңа ошый. Аннан соң бәләк чактан әле минем бигрәк тә актер буласым килә иде. Менә берәр күрше апа, күрше әби кирип безгә шей генә теге ишеп китә икән. Әнигә мин аның кыланмышларын шундук кабатлап күрсәтә идем инде. Әнки көлә иде инде шуңардан. Кунаклар җыела, мин шунда тагын кыланам инде шунда. Ансын-мынсын сакаллар да буяп чыга идем, Филипп Киркоровлар да булып чыга идем. Теге үзем шулай кызык тапканмын инде. Һәм менә бүгенге көндә ул опера театры менә шушыны миңа әзрәк кенә түгел инде, тулысынча миңа шушы хыялларымны тормышка ашырга ярдәм итә. Ярсуын баса. Чөнки мин театрда күбрәк җырларга түгел, мин һаман уйнарга яратам анда. Менә ул Сөембикә операсыннан да Шахали партиясын гына мин анда рәхәтләнеп башкарам анда. Мин анда җырлаудан да күп түгел, анда уйнарга кирәк анда. Мин шуны инде. Син бит сәхнә артында да бу артистка килә анып, аңа пародия ясап китә, бәләкәй генә пародия инде улай, аны теге Рөстәм Закиров та бер вакыт әйткән иде. Фелис, без синең белән теге сәхнә арты пародистлары гына инде, аның специалистлары бар, анда Данир Сабиров, Рифат Зарипов яхшы эшлиләр алар. Без синең белән давай шул сәхнә артында гына, безгә килешмәс ул, дип кенә куя. Шуңа мин аның белән теге килешәм дә. Ул шулай инде, теге сәхнәдә пародия эшләгәнем бар, ләкин бик теге урынлы итеп кенә. Менә темасы, вазгыяты менә шуңа туры килде икән. Мин шунда теге Салават абый кебек, менә Салават абый миңа шулай дип әйтте дип әйтәм дә, һәм Салават абый кебек әйтеп куям. Менә шунда тамашачыга теге җитемлерәк була ул, рәхәтрәк аны кабул итә. Шунда көлеп уянып та китәләр дигәндәй. Ләкин урынлы итеп кенә, аны теге озаклап, аның чыннан да ниләре артистлары, махсус артистлары бар, аларның эше инде ул. Без шунда теге урынлы итеп кенә. Урынлы итеп кенә. Миңа калса син килеп чыгар иде. Әгәр дә шунда Данир Сабиров берсендә сорый мине. Данир Сабиров сорый миннән, ни ди? Син нишләп менә без аның белән ул гаиләсе белән, без гаилә белән чит илдә ял иткән идек. Күптән инде, бу безнең Эльмира белән өйләнешкәннән соң теге медовый месяц дигән кебек инде. Баллы ай буламы ул татарча, ничек буламы? Ширбәт айы. Ширбәт айы. Менә шунда ничек безнең туры килде Данирлар белән. Һәм шунда мин теге яңа кеше булгач, Данир белән без теге сәлам
сау бол деген кенә сәхнә артында. Ә монда телисеңме, теләмисеңме инде бергә ял итәбез. Һәм инде гел бергә йөрибез. Ә яңа кеше килеп чыктымы, ничектер менә миңа. Минем бит теге күңелдә бит минем нидә, ишемдә бит бик күп теге багаж. Потенциалы менә. Дәреп чыкмаган. Кешене күңелен күтәрердәй әле күпме анекдотлар бар, күпме кызык хәлләр бар. Шуларны сөйләп, Данир белән китеп барабыз, бу әйтә, мин сөйлим дә инде, монсын да сөйлим, теге кызыгындамысың. Кара әле, син комикмы, мин комикмы да инде. Мин көлдерергә тиешсең дә инде. Мин сине вообще җитди кеше дип уйлыйдым. Теге булай, кара әле, син нишләп сәхнәдә мондай түгел ди. Сиңа бит халык үрелешеп йөри ди. Мен әйтәм, мен әйтәм, юнәлеш икенче, мен әйтәм, син бутама. Анасына рәхмәт әйтмә, әйтәм. Нәрсәгә дип, әйтәм, мин синең эпиңне алмаган. Мин дә шуны әйтмәк идем. Гомма менә сине башка дип, сиңа еш әйтәләрдер, әйме? Мин хәтерлим үзебезнең беренче съемкаларны. Шулай ук моннан күп еллар элек тәмле көрәш тапшыруына чакырганда һәм әле ничектер Булат Бәйрәмов та бик аралашмый иде синең белән. Һәм Булат әйтә, ничек микәнсең, әйтәм, бер занудадыр инде. Кем булсын әйтәм. Һәм килеп керә Филус, хәтта гармун белән идең бугайсыннан да. Юк, мин гармунда уйный белмим. Ничектер бик күңелле шундый шау-шулы тапшыру булып истә калды. Мин гармунсыз да. Гармунсыз да гармун белән. Гармун белән кебек. Әйе. Һәм менә бүген нәрсәләр турында хыялланып яшисең, Филус? Хыял. Хыяллар тормыш әйбәт кенә барсын. Иң мөһиме шул дөнья тыныч булсын дип хыялланып яшим. Менә шушы тыныч дөньяда рәхәтләнеп, иҗат итеп, сәяхәт итеп, гаилә белән сау исән булып, халкыбызга хезмәт куярга. Менә шундый хыял иң беренче чиракта. Хәзер вазгыять күбрәк шуңа китерә. Китерә. Әллә ни теге әллә нәрсәләр турында уйларга түгел. Димәк, безгә кешеләргә артык әллә ни дә кирәкми. Мин шулай дип саныйм. Тынычлык булсын, жан тынычлыгы булсын, әйбәт, күңелебез шат булсын, әллә ни турында борчылып, теге кайгырып яшәргә булмасын. Bir yılmayu ümit ettim senden, sen ağzında minnen jelledin. Күңел üşütürlük qarашından qaşıp qına, min şulayda жылы izledim. Менә тынычлык, иминлек дигәчендә искә төште Мәскәүдә язган татар җыры һәм синең анда Артур Хәсәнов белән башкарган Киек-Каз еллары, башта үзеңнең концертыңда, аннан соң башка сәхнәләрдә сорау инде Артур белән җырлау теләген шуңга ашыру җиңел булдымы, кыен булдымы? Ничек хис иттең үзеңне сәхнәдә? Юк, инде сәхнәгә килеп җиткәч, инде ансы инде бөтен эшләр дә, бөтен теге ыгы-зыгылар да эшләнеп беткән иде. Аңа тиклем мин ышанмаган идем Артурны әле учебкадан үземнең концертка кайтарып булыр дип. Ул мөмкинчелек туды һәм шушы мөмкинчелек тугач, мин өйдә сикереп шатланып йөрдем. Әйтәм, Аллага шөкер, мин аны үз күзем белән күрә алам икән, үземнең концертымда җырлата алам икән дип шатландым. Менә ул кайткач инде әле күпме тамашачыларны үзебезнең концертта шатландырдык. Аны бит инде дөресен әйткәндә бөтен татар кешесе белде бит инде менә шушы вазгыяты белән бергә шушы җырны җырлап, аны бөтен кеше күрәсе килә иде инде. Шулай бит. Менә күпмедер кеше, 1000 кеше пирамидада. Шушы кешеләр, шушы тамашачылар ул вакытта белмим нинди хисләр кичергәннәрдер инде, ләкин битараф булган кеше булмады анда. Бөтен кеше шатланды. Шау-гөр килделәр һәм инде менә Барс медиа компаниясына рәхмәт, аны үзебезнең илебезнең иң төп залларына, Кремль сараена аны чакыртып кайтара алдылар. Һәм инде анда инде 1000 түгел, анда 6000 кеше шушы тамашачыларыбыз каршында чыгыш ясый алдык. Әлбәттә, җиңел генә түгел, аны алып кайтырга, җиңел генә түгел, аны сәхнәгә алып чыгарга, ул бит аның у кадәр нәйдә юк бит инде. Ияләнмәгән дә тәҗрибәсе дә юк, әле сәхнә тәҗрибәсе у кадәр юк. Ләкин менә шуңа карамастан сәхнәгә чыктык.
Аллага шөкер, тамашачылар бик яхшы кабул итте. Ә син үзең иң беренче тапкыр әлеге видеоны социаль челтәрләрдән, шул ук интернеттан күргәч нәрсә уйладың? Нинди хисләр кичердең? Меңләгән кеше җибәрде ул видеоны. Менә күпме миндә телефонда күпме Ничә кеше бар, контакт бар? бөтенесе җибәрделәр. Әнкәй дә җибәрә. Мин дөресен әйткәндә Фатма җырлый бу дип карап тордым. Юк, карап әйтәм. И менә безнең шундый нидә бар, традиция да бар. Әгәр дә без дип әйтәм, хатын белән икебезнең исемдән без талантлы кеше күрәбез икән, аны тизрәк сәхнәгә чыгарырга тырышабыз, танылмаган кешеләрне. Иртән уянып китсәм, телевизордан Эдуард Асапов дигән егет, теге минем кайда син тавыш бир дигән җырны җырлап басып тора. Менә мотор җырлый инде. Телевидениега шалтыратып, әйтәм, кем бу егет, кайдан ул, ничек табып була аны, шулай итеп табып, бер айдан соңмы безнең концерт булырга тиеш Казанда, мин аны чакыртып китереп, Казанда концертта җырлатып, ул инде рәхмәтләрен белдерде. Менә шундый безнең гадәт тә бар, традиция да бар. Анасын Чаллыдагы, менә Лилия, син дә беләсеңдер, Равил Гәрәев дигән гармунда уйнап, аның ул бит инде дальнобойщик булып эшли. Аның видеолары бик киң таралды социаль челтәрләрдә. Менә бигрәк тә Мәскәүдә ничектер бер дусларның йортларында бер үзем генә утырам. Бу инде теге мероприятиеләр, мәҗлесләр арасы инде бер 3 көн анда булырга туры килде һәм кич белән утырам, телефоннан карыйм, менә шу видеоны җибәрделәр. Шул тиклем матур итеп җырлый. Мен әйтәм, менә күздән яшьләр китте инде, менә бигрәк тә теге ялгызым утыргач, бигрәк тә теге сагынып киттем менә сәдер. Ниләрне, авылларны искә төшереп бетердем. Шуннан соң ниләр Равил абыйны эзләп табып, нидә Казанга чакыртып китереп, ул аның шатланганын күрсәгез, аның менә ул хисләрне берничек тә онытып булмый. Ул менә күңелеңә кирип кала, менә кемнеңдер ниндидер бер хыялын тормышка ашыру, ул менә тормышыңда син юкка гына яшәмисең, син кешегә файдалы булып яшисең. Һәм менә ничектер шушы хисләр белән алышасың. Үзең дә аңардан күбрәк шатланасың. Күбрәк шатланасың аңардан да. Шундый теге рәхәтлек хисләре. Менә шушының белән дә менә Артурны да эзләп табып, менә тамашачыларга рәхмәт итәсем килә. Мөрәҗәгать иткәч, мен әйтәм, ничек табып була ул егетне? Бәлки берегез беләсездер, кайдадыр, бәлки контакт телефоннары бардыр. Мин аны дөресен әйткәндә башта ул учебкага киткән дип уйламадым. Мин аны военный форма киеп, солдаттар каршында җырлаган дип уйладым. Шундай уйлар иде башта. Ул булса кирәк, минем якташым Илеш районыннан, Башкортстаннан инде. Мин үзем Бүздәк районыннан, ул Илеш районыннан, Лаяшта авылыннан, менә шулай итеп якташ та булып чыкты. Менә аның да берникадәр миңа калса хыяллары тормышка ашкандыр дигән өметтә калдым. Димәк, синең күңелеңдә ниндидер теге хәсәтлек юк, чөнки безнең бит инде эстрадада бер кеше бер җырны җырласа, әле икенчесе аны судка да биреп кую ихтималы бар. Судка мине дә бирделәр инде. Әле теге кеше җырында җырламадым инде. Ул теге 60-нчы елларда язылган күпме күзләр күреп онытылган җыры өчен судка биреп штраф та суктырдылар. Мин шаккатам инде. Нинди ул халык күңелендә, халык бәгырендә булган җырларны ничек инде җырламаска. Булай да хәзер дөресен әйткәндә сәхнәдән бу җырларны бик сирәк башкаралар. Искә алсаң, хәзер күбрәк автор башкаручылар үз җырларын язалар, сәхнәгә чыгалар, җырлыйлар. Элекеге җырларны җырлаучы хәзер бик сирәк. Ул җырлаучылар бар, ләкин алар сәхнәдә бик күренгән артистлар түгел, теге бик популяр түгел. Шундый яхшы артистлар безнең бар. Алар гына менә җырлый. Шуңа күрә ул җырларны миңа калса рәхмәт әйтергә кирәк. Җырчыларга, әгәр башкарган өчен, шушы җырларга һаман да теге яшәү биреп торган тамашачыларга җиткереп торганнар өчен медаль бирергә кирәк. Хәзер бүгенге көндә. Мине судка бирделәр. Ярый инде, ансы инде, нишәтәсең инде. Син адреси кәлтәләрне шактый үттең иҗат юлыңда. Үттек инде. Нидер тыюларны.
Сейкәлтәлесендә менә минем гадәт бар, мин үтәм дә, онытам да. Чөнки алдагысын уйлап яшәргә кирәк. Аның артта калганы ул яшәлгән бит инде, аны хәзер яшәлгәнне яңадан кайтып, яңадан нәрсәдер эзләнеп утырасы түгелдер ул. Башын катырасы. Башын катырма, оныт та куй. Авыр булганмы? Булган, ләкин син җиңеп чыккансың бит аны. Син бит батыр булып калгансың. Булды, дальше. Бар, Аллаһ. Әле алга таба бит әле тагын нәрсәләр күрәсе. Әле Ходай Тәгаләгә рәхмәт әйтәм әле без киләчәгебезне белми яшибез. Шуннан да шулай. Менә син бик еш кына чит илләрдә татар халык җырларын җырлыйсың, татар сәнгатен башкаларга танытасың. Менә шул вакытта нәрсәләр кичерәсең, Филис? Горурлык. Без горур булып яши торган халык. Ни өчен? Чөнки без дөнья буйлап киң таралган халык. Кая гына барсаң да, менә теге кызык кына әйтеп әйтәм инде, теге чит илдә яшәгән бер милләттәшебезгә әйтәм, Аллага шөкер, кая килсәң дә әйтәм татар. Әйтмә дә, кая төкерсәң дә шунда татар утыра ди. Менә ничек менә рәхәт бит инде килдең. Кайсы гына илгә барма, шунда татарлар бар. Әле ул урамда да күрешеп китәсең, шаккатасың. Менә без монда күптән яшибез инде. Кемдер шунда туган, гомумән кайбер кешенең хәтта безнең Россиядә булмаганнары да бар. Теге ишетеп кенә беләләр дә, теге социаль челтәрдән генә күреп Татарстанда булганы юк бит инде. Сораштыралар. Ләкин туган тел җырын белмәгән татар кешесе юк. Шуңа шатланам мин менә. Шушы җырны башыннан азагына хәтле рәхәтләнеп җырлыйлар. Һәм менә әгәр дә Татарстаннан килеп шушы җырны җырласаң, күз яшьләр бәреп чыга, барыбер тамырларын сизәләр, алар бит тамырлары барыбер шуннан чыккан. Алар сагынып яшьләр инде барыбер. Чит илләрдә булганда мине җыр тартып кире кайтара дисең син. Нинди җыр яңгырый ул вакытта? Белмим. Кайчагын төрлечә була. Бер генә җыр түгел, менә җыр гомумән ул туган, ул бит менә җыр дигән сүзем, ул икенче төрле ул. Ул туган як җыры. Менә әйтерсең дә ул Татарстанмы, Башкортстанмы, безнең илебез җырлап торган кебек ниндидер бер җыр, ниндидер бер ахаңы менә шушы тартып кайтара мине. Аны ул теге ниндидер композитор язган җыр түгел. Аны халык иҗат иткән ниндидер бер шундый зур җыр. Синең үз җырың монда. Наверное. Һәркемнең үз җыры булаймы? Тапшыруыбызның спонсоры Бикин Онхая. Бергәләп матур булык. Әлеге бренд чәчләр өчен профессиональ косметика тәкъдим итә. Менә сине без инде җырчы гына түгел, остаз, жюри итеп тә күрдек Яңа Йолдыз проектында. Һәм менә ничектер укытулык эше сиңа килешер иде кебек. Мин консерваториядә укыттым 7 ел. Шулаймы? 15-нче елда мине Зилә Даянны чакырган иде. Безнең укытучылар белән хәзер проблема Рафилус. Кайсы улыгайды, пенсияга чыгып китте, кайсылар безнең арабыздан китеп барды бакыйлыкка. Шуңа күрә менә хәзер бик авыр ярдәм итсәң инде дип инде. Мин дә башта әйтәм, Зилә Даянны минем бит үземнең хәзер теге концертлар, анда бит консерваториядә укытырга кирәк анда. Ярый син әлегә күп укучы алма, 1-2 генә укучы ал, аларны алып барсаң да безгә зур файда ул дип. 1-2 елга гына дип чакырган, 7 ел вакыт үтеп киткән, сизми дә калганмын. Ләкин шулай да барыбер ул зур җаваплылык укучыларыңны алып бару. Зур җаваплылык икәнен мин үзем укытучы булып алгач кына белдем. Элек укытучыларны без барыбер аңлап бетермәгәнбез. Ул алар имтихан биргәндә лучше үзем чыгып җырларым дип әйтеп куясың. Чөнки менә шул хәтта борчыласың, син бит уже бернәрсә эшләй алмыйсың. Син менә утырасың залда, ул чыкты имтихан җырлый. Менә шунда ул теге куллар тирләп чыга инде. Менә бөтен җир маңгайлар, бөтен җирдән тирага аның өчен борчылып утырасың. Чөнки уже бернәрсә эшләй алмыйсың. Син эшли алганыңны класста эшләдең инде. Шуңа укытучыларга 1000 рәхмәтле, сезнең каршыгызда баш иям. Шул хәтле зур эш алып барасыз. Ул инде теге музыка ягыннан гына түгел, безгә теге урта белем биргән, югары белем биргән укытучылар, сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең каршыгызда без
Сезнең балаларыгыз, сезнең укучыларыгыз баш иеп рәхмәт кенә әйтәбез. Сезгә Ходай Тәгалә сәламәтлек бирсен, исәнлек һәм эшегездә зурдан зур уңышлар, күңел тынычлыгы. 7 ел укыту 7 ел миңа күрсәтте. Бик җиткән әйбә. Киләчәктә карабыз әле. Миңа ошамый түгел, ошый. Эшләргә теге укучының үсешен күрергә, шушы үсешенә шатланганын күрергә, әйбәт. Аның тагын омтылышына, теге аның дәртләнеп китүләре кызык инде әлбәттә. Бөтен нәрсәдә шул ук вакытта килеп чыкмый да инде уларны нишетәсең инде. Шуңа күрә теге бер алга, 2 адым артка булса да тагын атла, барыбер алга таба юнәлеш булырга тиеш дип аңлатам мин. Жюри булырга миңа дөресен әйткәндә бик ошап бетми. Чөнки мин кешеләрне аларга бәя бирергә яратмыйм. Менә мине гел чакыралар хәзер бигрәк тә инде теге сез бит инде халык артисты булгач, менә безгә бик дәрәҗәле ул сезнең килүегез дип. Мин отказ бирергә дә яратмыйм. Әйме теге юк дип әйтергә миңа авыр, хәтта бик кирәк дип әйтергә юк дип кайчагында ул сүзне. Үз-үзең белән сөйләшү кирәк, аралашу, бер 5 минутка гына читкә китеп, әз генә әзерләнергә һәм ни өчен килгәнеңне онытмаска кирәгеме? Дерелдәп калтырап, син шатланырга тиешсең. Халыкны да, жюрины да, һәм инде коллегаларыңны да. Ну, һәм инде тирәк. Әҗернең төбенә төшмисең. Нәрсә турындасың бу җыр? Әйбәт. Менә ул бит яңгыраштан, ул манера, башкару манерасыннан аңлашыла. Синең тавышыңнан мин җырның мәгънәсен аңлап бараммы, аңламыйммы? Мин дөресен әйткәндә менә син чыктың да мин үземнең яраткан җырымны сезгә башкарам. Менә шушыны ишеттем мин. Мин алай ишетергә тиеш түгел. Менә Яңа Йолдыз проектында шулай ук синең җырларны бик күпләр башкарды. Кемдә булса исеңдә аерым калдымы? Менә миңа рәхәт минем җырны җырласа. Шулаймы? Димәк ул бит популяр җыр булып киткән. Халык утып алган, җырлыйсы килгән. Димәк аңа игътибар иткәннәр, битараф булмаганнар. Менә мин шатланам, миңа рәхәт тыңлап отырга. Менә и туган тел дип шулкадәр тәмләп сөйләдең, име? Бәлки читтә яшәүче татарлар да карыйдыр, име? Интернет челтәреннән әлеге тапшыруны. Әйдә Татарстаннан музыкаль сәлам итеп. Ну, теге тапшыру кысаларына кертерлек кенә әйттереп, бер куплет кына җырлап үтәбез. Менә тамашачылар белән бергә сез дә кушылыгыз. Бу җырны күпме җырласаң да артык булмас. И туган тел, и матур тел, әткәмән кәмнең теле. Dünyada küp нәрсә бирдем, син туган тел аркала. Dünyada küp нәрсә bildim, син туган тел аркала. Бик зур рәхмәт. Әлеге чәчәкләрне безнең иҗат коллективыннан сиңа рәхмәт. Монда да сәхнәдәге кебек. Сәхнәдәге кебек. Миңа калса концертта да хәзер артыгын җырларга кирәк түгел, берәр куплет җырласаң да миңа чәчкә бирергә тиешләр. Халык артисты булган кирәк тәйме? Юк, шуннан да синең иҗади тормышың шуннан да бик бай, Филүз бик рәхәтләнеп, менә концертты мин нишләптер менә эләкмәгәнмен икән, бер генә концертыңда булырга туры килде һәм мин Филүз Каһировны үзем өчен бөтенләй яңа яктан ачып кайттым. Әгәр дә сез әлеге хатаны эшләгән булсагыз, минем шикелле, әгәр дә сез бармаган булсагыз, барыгыз һәм менә бу моң дөньясының төрлелеген, матурлыгын күреп кайтыгыз. Әйдә Казандагы концерт турында берничә сүз һәм шуның белән йомгакларыбызда. Казанда концертлар Алла бирсә 8-9 ноябрьдә Пирамида күңел ачу үзәгендә узачак. Алла бирсә, ул традиция буенча инде без көз концертларны бирәбез Казанда һәм яз. Шуңа күрә әлегесе алдагысы инде ул 8-9 ноябрь. Бөтен төркемебез белән сезне көтеп калабыз. Һәммәгезгә дә ишекләр ачык, билетлар кассада. Килегез, бергәләп җырларбыз, сезгә таныш булган җырларыбызны, популяр җырларыбызны, төрле стильдәге җырларыбызны безнең концерт тамашабызга һәммәгез дә рәхим итегез. Без сезне төркемебез белән көтеп калабыз. Шәп була Алла бирсә. Алла бирсә күрешербез концертларда.
Бик зур рәхмәт сиңа, Филүс. Бик зур рәхмәт, Лилия, сине тагы да шулай ук концертларыбызда көтеп калабыз. Амин. Рәхмәт чакыруыгызга. Бик яхшы аралаштык. Мин хәтта безне төшерәләр дигән нене онытып та җибәрдем. китә, Ничектер һәйбәт. онытылып, икәү сөйләшеп утырган кебек булды. Бәлки тапшыру шулай булырга тиештер дә. Бәлки, бик зур рәхмәт, бик тыгыз икән беләбез, име? Эльмира графигны җибәрде. Күрдек, менә шушы көннәрнең кайсына туры килә алабыз икән дип озак эзләдек без ул көнне. Бик зур рәхмәт сиңа, Мирас ансамбленә әле алда гөрләп бик күп сезоннар эшләргә насыйп булсын. Безгә барып карарга насыйп булсын һәм матур гаиләңә әлбәттә тигезлек, иминлек, улларың белән горурланып яшәргә. Амин. Теләкләрем- Бәхетле әти булып та яшәргә. Рәхмәт, рәхмәт. Насыйп Амин. булсын. Теләкләр шулай ук сиңа кайтавыз булып кайтсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Тамашачыларга булган теләкләрең булса, әйт тә, сау булашырбыз. Һәммәгезгә дә зур рәхмәтләремне белдерәм. Миңа, минем иҗат төркемемә битараф булмаганыгыз өчен, һәр вакыт тапшыруларны карап, социаль челтәрләрдә безгә бик матур теләкләр, үзегезнең фикерләрегезне җиткереп торганыгыз өчен. Шуңа күрә концертларда гына түгел, һәр вакыт шулай аралашып яшәргә безгә Ходай Тәгалә насыйп итсен. Бик зур рәхмәт сезне көтеп калам һәр вакыт. Мин әлеге бер сәгатьне безнең белән үткәргәнегез өчен рәхмәтемне әйтеп, бүгенгә сау булашам. Бездә бүген кунакта Башкортстанның атказанган, Татарстанның халык артисты Филүс Кахиров булды. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм тормышны яратып яшәгез. Бер атнадан күрешербез.